кемчиликтер билмей иштешке тирешелер бар, эме каршылыктар, көкмөндөр, жардам этергискүс болса, жеңип чыгууга оруктар эңирээк болот. Шулай да элеккиге караганда хәзер мөмкинликтер. Хәзер шулай, мына әйтәм бит, яшьтәге үткен тора. Элек бит ничек тырышып, тырмашып, инде авыр вакытта шулай көтөргәндәр, күренгәндәр, тырышкандар, эшләгәндәр бит. Элек гомумән бәлки бушка эшләгәндәр. Хәзер ниндидер балалар каралган түләүләр, ниндидер эштәгән үткен тора инде. Хәзер өстәвенә менә төрле Конкурстарда әзерләнеп катнашып, әйтәм бит, бары тик шул кешенең тырышлыгыннан гына тора. Менә һин үдең нинди тагы конкурстарда катнаштың? Мин үземә килгәндә конкурстарда мин берсеннән баянчы буларак баянчылар конкурсына катнашканым бар, республика кимәлендә. Стартаныкта үтте инде ул конкурснан, бу безнең Уфа сәнгать училищесында үтте, 2 елга бер үткәрелә торган конкурс, яшь музыкантлар конкурсы инде унда катнашып, лауреат исемнәр алырга туры килде. Һәм менә шул 2008 елда мин инде бөтә уйларымды топлап, Гәйсәр Хандос студиягә барып, Гәйсәр Хандос продюсерлыгына бардым. Йылдарымды тапшырдым, мен шунда башландым конкурста катнашып, ел әйләнәмә катнашып, инде ел аларында финалда катнашып, лауреат исемен алдым. Гомумән менә ул Гәйсәр Хандос конкурсы турында. Ул яшьләрне күтәрә, яшьләргә әйтеп, менә реклама әйтергеләр яңа ярдар кирәк, албар кирәк бүтән ярдарны булмый. Шул яшьләргә Инде укып та йөрүең төрле концертларга. Мин әле сәнгать академияның 3 курсында укыйм. Шуннан мин монда студиямда бергәләшеп эшләйбез. Монда төрле концертларга сошарга шул Гәйсәр Хандосның менә һәрбердән 25 октябрьдә полуфинал була инде, яңа концертларда була, монда концерт була Яшьләр театрында. Да сагыш ясап бу. Күпме кыстырма Фаразага машиннан бергә концертлар була. Эшләргә була. Менә орта яшьтәге яшьрәк кирслардан кемнәрдән менә һиңә тавышы, моңы, йырлавы. Менә шул әлеге Фаразага машин әйтернең бик моңлы, бик эстәлекле йырлавы ла, охшай. Менә яшьләрдән дә хатын-кызлардан Венера юл билдерә. Алдаш инде ул. Мен үзем дә менә йырлар җиттем, шул күбенсә үземнең йырлар җиттем. Үзең көйен яраһыңмы? Көйен дә ядам, хүзләрен дә ядам, кайбер сакта, кайбер икенче автордан хүзләрен ядам. Әгәр иҗат итү нисек ул еңелме? Яр иҗат итү менә хәзер утырам да яр ядам дип язу түгел. Бәлки бардыр андый кешеләр, мин алай түгел. Яр языр өчен ниндидер кистәрен кулга баян алып, яңгырлыкта уйланып киткән сактарны илһам килә менә шундый вакытта инде. Шунда язып, ихтә калдырып, язып куеп, шулай итеп эшләп китереп чыгара инде. Мин баянда уйныйм. Мин баянда уйныйм, гитарала баласактан уйный өйрәндем. Нервала. Шулай. Анда безнең академияларда без дәресләр бар да, фортепиано өйрәнде, инструментларга башкорт. Әле нисенче курста укыйм диң? 5нче курста укыйм. 5 ел укырга инде. 5 ел укырга ише. Бар әле. Укып беткәч үзеңне нисегрәк кем итеп? Укып беткәч, шул музыка сәнгать өлкәсендә инде ташламай гына тугры хезмәт итәргә, кайдалга гидем шу филиалларга инде Башкортстанда сәнгать клубын итәргә, гидем Башкорт халкының. Һиңә гомумән бу сәнгать өлкәһе күңелеңә якын. Күңелемә якын булмаган мин бәлки монда мактайным. Сәнгать булмага, әйтә алмыйм кем булып кергәнгә сәнгать талымага булган. Ишектә халыкта бер ни бар, артистә булдымы кеше дигән. Юк, бу менә бәлки кемдер шулай уйлыйдыр. Мин артисттың төп нимәләр дип уйлыйм менә миссия. Ярсымы? Миссия. Укытучының, например, ул балаларга белем бирә. Артист халкының театрда эшләгәндәр, филармониядә эшләгәндәр булар бит менә барлык халыкты бер урынга йып, аларда рухи яктан баету, рухи яктан
агартуу жейтек, түрлүү байрамдарда, көркем байрамдарда сагылып өтөт. Муну не инди? Халыкты көтөргө тийиш. Халыкты көтөрүү. Birden ikincisinden de halkın medeniyetin Bayıtуу, boğundan boğunga haklап алып калушулар эле. Büyükte halklar Bizim tege gezi kurslarga tilak buha evet bu negar kameraga çağır. Evet, gezi gezi. Яштык газеттин окуучуларына менин тилектерим булайраак. Бикшеп өзүнүн эстеликли башкорт сасыккан газета. Уну алдыргып, унда бик көп бик жакшы файдалуу маалыматтар, һәм шулай ук сәнгать дөньясында ва мәдәниятта ла, сәясәттә ла барлыгы мен бүтән дөнья шу яшьлек газетында туплана. Шуны укырга һәм уларны лутф булып карарга минем шул теләктәр.